Бары белем Худайдың эше. Нурлы йөзләр бер-беренә карайдар. Қалай матур ике йөрәк кушылды. Қалай матур күктә йондыз атылды. Ихлас күңел бер-беренә асылды. Юллар көндән-көн һавыны, коштар тирә-якка уса. Кем белә ниңәлер. Ошы яшел ер шарында якты зәңгәр күк астында. Кем әйтер ниңәлер. Бәлки көн булыр, кояш яктырыр, йөрәк ялыныр, барыһы аңлашыныр. Юллар кушылыр, коштар да кайтыр. Кемдер елмаер, мөхәббәттә тулыр. Аппақайын нисә япрак яргандай, кышлар һайын барыһын да койгандай. Күңелдәрде аңларлык түгел дә күпме йөрәктәр кавыша, күпме сәскәләр һулыша. Кем белә ниңәлер. Кайдан мөхәббәт йөрүтә Ходай гына белә. Ләкин без ышанабыз, яңы көн тулар, йөрәктәр кавышыр. Сәскәләр атыр, кояштан нур җибәр. Йөрәк ялыныр, кемдер елмаер. Юллар кушылыр, мөхәббәттә тыуыр. Ниңәлер. Почему-то somehow